Хуҗа Насретдин кем ул? Андый кеше чыннан да булганмы соң? Әлеге мәңгелек мусафирны Иранда да, Сириядә дә, Үзбәкстанда да үзләренеке дип саныйлар. Аны Төркиядә, Конья шәһәре тирәсендә туган дип исәпләүчеләр дә бар. Ләкин без беләбез, Хуҗа Насретдин татар. Күптән түгел ул ерак сәяхәткә чыкты. Аның юлы дөньяның күп шәһәрләре аша узып, февральдә туган җире Казанда тәмамланачак. Монда аның акыллы киңәшләрен көтәләр. Ул нәрсә үзгәртә алыр соң? Безгә ярдәм итәрме?